Дуслар, эфирда Сейлен музыкаль проектының икенче сезоны старт алды. Бу яңа яшь йолдызлар кабына дигән сүз. Бүген ярым финалның икенче көне. Һәм бездә шулай, безнең катнашучыларыбыз алар төрле тавышка җырлый. Нәкъ менә бүген без финалистларның исемнәрен беләчәкбез. Шуңа күрә дә әлеге тапшыру бераз дулкынландыра да. Хәтта мине әлеге финалистларны кем сайлаячак? Әлбәттә жюри. Алар белән танышырга вакыт. Димәк, бүген безнең жюрида Татарстанның атказанган артисты Ландыш Нигъмәтҗанова. Илгиз Шахразиев. Айсылу Габдинова. Үзе дә матур, тавышы да, аны ишетсәң мәңгегә истә кала торган тавыш Ландыш Нигъмәтҗанова, Татарстанның атказанган артисты. Ландыш, һәм сез инде еш кына жюрида да утырасыздыр, төрле конкурсларга да балаларыгызны йөртәсездер. Менә шундыйрак конкурслар гомумән балага нәрсә бирә? Конкурс керектер дә ул, кайбер очракта кирәкмидер дә ул. Минем уйлавымча, минем балалар бик конкурсларга йөрми. Йөргәнебез юк, ләкин теләк белдергән балаларга бик файдалыдыр дип уйлыйм. Татар телен байыту, аннары үз-үзең тотыш, тәҗрибә барысында үзеңә туплап алып буладыр. Менә бу конкурслар файдалыдыр дип уйлыйм бер яктан. Шулайдыр дип уйлыйбыз бездә. Икенче жюрига күчәбез. Ул да булса матур тавыш иясе генә түгел, остазлык сәләтләре дә аңа Аллаһ Тәгалә жәлләмичә кызганмыйча биргән Айсылу Габдинова. Әйе, сезнең турында. Сезнең турында. Бит инде сезгә карап торам, сез һаман Илгизгә карыйсыз. Айсылу, үткән сезонда сез инде мастер-классларда алып бардыгыз. Менә шулай жюрида да утырдыгыз. Һәм менә бу тәҗрибә сездә нинди хисләр калдырды? Дөресен генә әйткәндә, мин шундый шат сезне барыгызны күрергә. Мин шулкадәр сагынганмын һәм бер ел бик тиз генә үтеп китте. Кайбер катнашучылар белән без ел дәвамында аралашып тордык. Алар киңәшләр сорап килеп йөрделәр. Шуңа күрә мин Сейлем проекты белән бик кызыксынам һәм балалар тормышы, язмышы белән хәзер дә кызыксынам һәм аралашып торам. Дәвам итәбез. Беләсез, менә бу җегетсез бернинди дә яшьләр форумнарында, фестивальләрдә берсе бер читтә калмый. Аның инде тавышы үзенчәлекле дип әйтү, ул бигрәк баналь яңгырар дип уйлыйм. Җырлар яза үзенә генә түгел, үзенә язганнарын ул бик матур иттереп җырлый да белә. Илгиз Шахразиев. Сәлам, Рүзәл. Сәлам. Илгиз, менә син ни өчен шундый популяр? Бу сорауда бераз көнчелек бар. Алдан ук әйтәм. Ни өчен мин шундый популяр? Белмим, мин алай әллә нәрсә сизмим. Йөрим тыныч кына эшемне эшлим, алай бәлки халыктан сорарга кирәктер, ни өчендер дип. Син хәзер мине гомумән теге Уңайсыз хәлгә калдырдың. Син бит инде дөрес җавап бирдең. Мин үземне популяр икәнемне сизмим. Мин гади кеше, шуңа күрә син популяр. Мин гади кеше дияргә тиешмим, мин беләсеңме, теге бездә бит шулай теге тиешле әзрәк кенә юк, мин гади түгел дияргә тиеш бит. Шуңа күрә шулай дип әйттем. Халык гадилекне ярата. Әйе. Илгиз, синең гадилегең белән сокланабыз һәм инде олы башыңны кеше җырчылар янына килүең белән дә без инде бик горурланабыз. Без сезнең алдында хәзер көлүчеләр әлбәттә артта калды дип әйтмибез, әле барысы да алда, чөнки хәзер берничә мизгелдән безнең каршыбызга, сезнең каршыгызга катнашучылар чыгачак, алар үзләре сайлаган җырларны җырлаячак, әлбәттә барысы да төрле тавышка, һәм инде сез аларны җентекләп тыңлагыз, чөнки барлык бүген җырлаучылар да финалга үтмәячәк, алар инде сезнең киңәшләрегез белән булса да китерергә тиеш булалар. Ярый, барысы да аңлашылгандыр дип ышанып калабыз һәм сезгә уңышлар телибез. Беренче катнашучыны каршы алабыз, Җәмилә Асадуллина. Сәлам, минем исемем Җәмилә. Миңа 9 яшь. Мин Казан шәһәреннән 3 яшьтән җырлый башладым. Минем сәләтем әбиемнән килде. Яраткан җырым җиләк җыйганда.
Мин «Созвездие йолдызлы» конкурсында катнашкан идем. Шунда сөйлән конкурсы турында белдем. Сәхнәгә чыкканда мин һәр вакыт «Бисмиллахир-рахманир-рахим» дип әйтәм. Миңа инглиз телендә җырлар бик ошый. Минем яраткан җырчы Кати Перри. Җырларга бик яратам, шуңа күрә җырлыйм. Миңа спорттан бик ошый акробатика һәм бию. Yolunda şehşeh kokon şiyeler Terasınla yağızlığı kıtılap ak gülmekler giyeler Terasınla yağızlığı kıtılap ak gülmekler giyeler Yazlar soyunu bakşalarını ak şişkeler bizesin Bize böyle sultanlarının şatlık kalıp gillesin Yazlar soyunu bakşalarını ak şişkeler bizesin Bize böyle sultanlarının şatlık kalıp gillesin Ak şişkele ak gülmege şiyege bekileşe Maturluk turunda ağlar jiller belen sırreşe Maturluk turunda ağlar jiller belen sırleşe Yazlar soyunu bakşalarını ak şişkeler bizesin Bize böyle biz sultanlarının şatlık kalıp gillesin Yazlar soyunu bakşalarını ak şişkeler bizesin Bize böyle biz sultanlarının şatlık kalıp gillesin Alıp gide huş hislerin çiller yarak Apak şişke şiyeler deve bezden yereke Apak şişke şiyeler deve bezden yereke Yazlar soyunu bakşalarını ak şişkeler bizesin Bize böyle biz sultanlarının şatlık kalıp gillesin Yazlar soyunu bakşalarını ak şişkeler bizesin Bize böyle biz sultanlarının şatlık kalıp gillesin Yazlar soyunu bakşalarını ak şişkeler bizesin Bize böyle biz sultanlarının şatlık kalıp gillesin Yazlar soyunu bakşalarını ak şişkeler bizesin Bize böyle biz sultanlarının şatlık kalıp gillesin Жәмилә, әфәрин сиңа, матур иттереп, жылы иттереп башлап җибәрдең. Беләсезме, менә шулай җылылык аңкып тора анардан, чөнки ул менә күңелен ачып бирде җырлаганда, менә шулай сезгә авышып, сезгә якын килеп, кышып җырлады минемчә. Килешәсезме, юкмы, мөхтәрәм жюри? Әйдәгез, Ландыш, әйдәгез сездән башлыйк әле. Матур чыгыш, Жәмилә молодец, гел елмайып торасың, матур кыз. Костюмнарыңда бик матур тіктіргенсің. Иң беренче урында синең шул үз-үзең тотышы, курыкмау, синдә курку дигән хисен бөтенләй күрмәдем мин. Ул иң мөһимдер дип уйлыйм, чөнки ул курыкса, ул тавышка да бик тәэсир итә. Шуңа күрә молодец, алга таба уңышлар. Рәхмәт. Рәхмәт, таныштыра башлаган идек Ландыш сездән, аннары күчтек Айсылуга. Айсылу, остаз буларак киңәшләр, теләкләр. Шуннан да Жәмиләнең курку хисе бер дә сизелмәде. Беренчедән мин сине тәбрик итәм. Беренче чыгыш ясарга ул һәр вакытта да бик авыр. Шуңа күрә син герой. Ә инде теге яхшы якларны гына әйтеп үтү түгел, киңәшләр дә бирергә кирәктер. Мин иң беренче чиратта дикция өстендә бераз эшләргә киңәш итер идем, бераз сүзләрең аңлашылып бетми. Мин теге бик игътибар белән тыңладым сүзләрен, ләкин яртысын аңламадым.
Шуңа күрә бәлки алдарак сүзләрне әйтергә кирәктер. Укытучың белән шул дикция өстендә эшләргә кирәктер дип уйлыйм беренчедән. Икенчедән, бераз бөкрәясең җырлаганда турырак басып торырга. Мин сине бик күп мактый аламын да, син яхшы якларың бик күп. Ә менә шул ике әйбергә мин игътибар иттем, ике кимчелеккә алга таба сиңа эшләргә. Рәхмәт. Ул җырлаганда гына бөкрәеме? Ничек? Әйе. Булай туры тез басып тора бит, шуңа Әйе. әйтәм. Юк, менә Ландыш та әйтә, Айсылу да каушамый ди. Дөресен генә әйткәндә, ул бик каушый иде, ләкин Илгиз Шәһразиевның балкып торган йөзен күрде дә, бөтен каушаулары онытылды. Илгиз, әйтегез әле бер-ике сүз. Монда шуны әйтәсем килә, шул каушау турында инде әлбәттә. Бәлки ул каушыйдыр да, тик без аны сизмәдек. Бу инде күрсәтми безгә. Бу инде аның мастерство дип әйтик, дөресчә әйтмешли. Елмаеп торасың, афәрин. Менә шулай елмаеп торсаң, синең аягың шуганы да күренми, синең сүзләрең онытылганы да күренми. Шунда теләсә нәрсә сүзләрең аңлашылмаса да, менә син шулай балкып торсаң, вот алга таба да мин сиңа әйтәм, алга таба да шулай елмаеп үзең җиткерә белсәң, һәм үзеңә рәхәт алсаң шушы җыр барышында, бу бик яхшы мизгелләрең синең. Ярамы? Шулай алга таба шулай бар. Рәхмәт. Шуннан да Илгиз сүзләрне онытып җибәрсәң, нишләргә кирәк? Сүзләр онытып җибәрсәң, мин гадәттә булай әйтәм. Хәзер сез. Хәзер сез дим, әйе. Ләкин аңа хәтле бит әле теге менә мондай сүз булырга тиеш түгел. Мин бу җырны беренче тапкыр җырлыйм. Анда булай итеп булмыйдыр инде, әйеме? Ну, ул вакытта уйлап чыгарасың инде, ничектер. Ну, Илгиз, Ни барган сез сайын. алай әйтә аласыз, чөнки сезнең җырларыгыз, Ну, тәҗрибә бар сезнең беренчедән. җырларыгыз, алар бик популяр, аларны бөтенесе яттан белә. Менә мин бөтенесен искә төшерәм, һәм теләсә кайсы җырны әйт, менә әйт, теләсә кайсы җырны мин аны яттан җырлый алам, дәвам итә алам. Минем җырымны. Әйе. Әйдә Светлананы башла. Светлананы, Әйдә. Светлананы, теге, Светлана, Әйе. Светлана. Шул бит инде алай. Светлана. Плагиат. Та-та-та-таран. Әйе, бәлки шулдыр, әйе. Әйе, шул. Булкасын, яраш. Хәзер генә белдем ул җырны сез язгансыз дип. Җәмилә гарәп теленнән матур, гүзәл дип тәрҗемә ителә. Син үзең дә матур, үзең дә гүзәл, ялтырап торасың. Менә ут иттереп, яндырып монда чыгыш ясадың. Сиңа афәрин һәм уңышлар теләп, без сине затып калабыз. Рәхмәт сиңа бик зур. Рәхмәт. Рәхмәт. Дуслар, каршы алыгыз тагын бер йолдыз чыгыбыз, Сәйдә Абдуллина. Минем исемем Сәйдә Абдуллина. Миңа 7 яшь. Мин Казан шәһәреннән. 183-нче гимназиядә 1-нче сыйныфта укыйм. Музыка мәктәбендә белем алам. Мин 4 яшемнән алып җырлыйм. Һәм җырларга бик яратам. Татар халык җырларын, ретро һәм эстрада җырларын яратып башкарам. Җырлаудан тыш, мин биергә, рәсем ясарга һәм велосипедта йөрергә яратам. Үскәч мин артист булырга телим. Сәйлән фестивале миңа бик ошый. Һәм мин үземнең көчемне сынап карарга булдым. Чәчәкле генә түгел ул үзенә бер бизәкле. Хыяллар бакчылыкан кузгала һәр көн иртә. Моңнарны кушып моңнарга мин ярат җырларга.
Әфәрин Сәйдә. Сәйдәнең җыры мин җырларга яратам дип аталса да, минемчә ул әле биергә дә ярата, һәм матур иттереп киенергә дә ярата, һәм инде сезне гаҗәпләндерергә дә ярата. Нинди фикерләр, әйдәгез, Айсылу? Мен беренче ассоциация бәләкәй һәм Дөнья Тимергалиева таушы шундый кыр чыга Сәйдәнең. Айсылу, мин бәләкәй кечкенә һәм Дөнья Тимергалиеваны хәтерләмим. Ну, таушы шаган. Мин хәтерлим так. Җыры бик матур, җыры бик кызыклы, репертуар бик мөһим, репертуарын дөрес сайларга. Миңа шады Сәйдәнең җыры да, җырлауы да, шул ук дикция өстендә бераз эшләргә кирәктер дип уйлыйм. Килешәмдер дип әйтә алмыйм. Барлык киңәшләрне ул тыңлап бара, теге исендә калмаса безнең язмаларны карар. Һәм дөресен әйткәндә, Сәйдә ул бик күп акча эшли. Ул автосигнализацияләргә тавыш яздыра һәм шуның белән ул бик бай монда бездән иң арабызда. Илгиз Шәһрәзиев. Сәйдә, афәрин, бик күңелле чыгыш ясадың, бийдең, безгә йылмайдың, һәм шулай ук остазларыңа әйтә алам, менә бу дип китә бит, шундый улай берне куллану бик урынлы һәм кызык яңгырый, күп җирдә булмады ул, тик менә килеп чыкканда да бик теге кызык ниндидер бер үзенә күрә бер төс бирә иде чыгышка. Һәм бер генә киңәш, бу инде әлбәттә теге тәҗрибә аша килә, микрофонны якынрак куямы? Авызыңа якынрак китер, чөнки кайчакта микрофон алып бетермәскә мөмкин. Яры да без монда залда, бер кайда урамда чыгыш ясасаң, яисә зур залда чыгыш ясасаң, микрофонны күрә якын китер. Әлбәттә инде ныгыттырып җырласаң, яраграк куясың. Тик гел якында булсын, ярамы? Сәйдә. Афәрин, молодец. Бу бик зур претензия түгел микрофон. Юк, претензия түгел, бу киңәш. Әйе, рәхмәт. Кем белә, бәлки татарларда булачак теге Надежда Кадышева, Бабкина, шундыйлардан да үсеп чыгар, кем белә. Ландыш, сезнең фикерегез? Сәйдә, син молодец, кояш кебек. Сикемле бик кыз, бик сикемле, костюмнарың да бик матур. Тавышы белән куллана белә. Искиткеч көчле тавыш. Минем уйлавымча, әле алга таба да тәҗрибәлек арта барыр. Сикемле, курку юк. Һәм тавышка килгәндә әйтәм бит, бер минуслар тапмадым. Шуңа күрә уңышлар. Молодец. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Илгиз, миңа бик ошаганы, ничек теге аның дигәнне ничектер кабатладыгыз сез? Куллана белә тавышы белән. Мин әйттем аны. Ничектер күрсәттегез, әйе. Ничек әйттем инде. Әйдә син күрсәт әле шуны. Ничек итәсең? Теге, ничектер шулай. Афәрин. Мин тыңлаганда баштан әле ышкылыгы тотамы дип торам, ул шулай җырлый икән. Рәхмәт сиңа, Сәйдә. Рәхмәт. Чын күңелдән елмаеп кара әле безнең жюриларга, һәм инде без сине задап калабыз, һәм бик тәртипле матур кыз булып үсәрсең дип ышанып калабыз. Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт. Шулай матур иттереп рәхмәтләр әйткәч, минемчә Сәйдәнең әле юлы озын һәм югарыга илтә. Хәзер Җәмил Хәбибрахмановны каршы алабыз. Минем исемем Хәбибрахманов Җәмил, миңа 10 яшь, мин Казанда яшим. Мин вокал белән 2нче сыйныфка барганда шөгыльләнә башладым. Минем бабай яхшы җырлый һәм гармунда уйный. Бәлки минем бабаемнан җыр сәләте миңа күчкәндер. Менә татар эстрадасында Ришат Тахватуллин бар. Аның җырлавы миңа бик ошый. Вокал дәресен Айсылу Айдаровна алып бара. Ул татар җырчысы. Бәлки Ришат Тахватуллин белән чагыштырганда үземнең укытышым яхшырак та җырлыйдыр, белмим шулай. Кайбер кызлар һәм малайларны карадым, нормаль җырлыйлар яхшы. Мин җырлыйм, чөнки миңа ул ошый һәм мин зурыска җырчы булып, артист булып, шуның белән акча эшлисем килә.
Жай көнендә рәхәт була, болыннарда уйнарга. Жай көнендә рәхәт була, болыннарда уйнарга. Әйдә бергә җырлыйк әле, дуслар килгән тыңларга. Әйдә бергә җырлыйк әле, дуслар килгән тыңларга. Сайрый былбыл, сайрый былбыл, сайрый былбыл үзәндә. Сайрый былбыл, сайрый былбыл, сайрый былбыл үзәндә. Сайрый былбыллар үзәндә, үзәгемез үлгәндә. Сайрый былбыллар үзәндә, үзәгемез үлгәндә. Су буена төшкән идем, яфрак ярган тал тирәк. Су буена төшкән идем, яфрак ярган тал тирәк. Яна дисән ялкыны юк, ялкынсыз яна йөрәк. Яна дисән ялкыны юк, ялкынсыз яна йөрәк. Жай көнендә рәхәт була, болыннарда уйнарга. Жай көнендә рәхәт була, болыннарда уйнарга. Әйдә бергә җырлыйк әле, дуслар килгән тыңларга. Әйдә бергә җырлыйк әле, дуслар килгән тыңларга. Дуслар килгән тыңларга. Ай, Жәмил, нишисің син, ә? Сен бит тыйылған приемнарны кулланасы. Бу бит жыр, менә күңелне әйләндереп сала торган жыр. Теге иң авырткан нокталарга баса торган. Илгиз, әйдәгез башлап җибәрегез әле. Жәмил, исәнме? Тавышың шәп, мин монда язганнардан барам инде. Тавышың синең гомумән яңгырап чыга. Менә шушы тавышыңны укытучыгыз белән саклап калырга тырышыгыз. Гомумән миңа ошады. Йөртүең кайчакта нитеп китәсең инде, әлбәттә, ничектер сылап кына китәсең. Тик бу инде әлбәттә әле алга таба өйрәнерсең, тагын шушы әйберләрне әзрәк кенә матурлап куярсың. Тик бер генә тәнкыйтемне әйтәсем килә. Бу җыр, менә бу җыр теге халык җыры, ничектер теге балаларча инде җыр инде, әйме? Сиңа бу җырда костюм җитмәде. Син мине гафу ит инде, әлбәттә. Тик әгәр дә костюмда булсаң, теге матур бизәкләр белән түбәтәйдә булсаң, синең биюләрең дә матуррак күренер иде. Булай менә әзрәк кенә шул гына җитми калды минем үземә. Рәхмәт. Исегезгә төшереп үтәм, без сайлау этабында хәзер, ярым финалда, һәм инде монда теге күбрәк костюмга генә түгел. Тавыш, мин тавышны мактадым, мин шуңа күрә әйтәм. Менә Җәмилгә карап торам да, Илгиз Шәһрәзиевка карап алам. Тагын Җәмилгә карап куям. Ярый, оныттым инде нәрсә әйтергә теләгәнемне. Ландыш. Жәмил, тавышың чынлап та яңгырап тора. Шул тавышта эшләргә кирәк. Бик стильле киенгәнсең, чәчләрең дә бик матур, елмаеп торасың. Әз генә куркуыңны калдырсаң, тагы да матур килеп чыгыр иде дип уйлыйм. Булай, молодец. Рәхмәт. Шулай бит ул, шулай Җәмил, хатын-кыздан бернинди хисне яшереп булмый. Алар синең каядыр дигәндә курыкканыңны да сизәләр. Айсылу Габдинова сизде микән? Сиздем, әйе, бераз сиздем. Җәмилне инде мин күптәннән беләм. Җәмил бик талантлы егет. Тавышы шәп, тавышың дөрес юнәлештә
үсә. Мин бик шат моның өчен. Татарча бик матур сөйләшә Җәмил, ләкин конкурсымында татарча сөйләшү буенча түгел. Менә мин Илгиз белән дә, Ландыш белән дә килешәм. Ике тәнкыйть, бераз куркуыңны мин дә сиздем. Бигәндә теге ачылып бимәдең. Менә шулай хәзер эшләргә кирәк дип эшләдең. Хәрәкәтләрне һәм бәлки костюмда башкачарак булса әйбәт булыр. Булай тавышың бик яхшы. Молодец. Рәхмәт. Ни өчен ачылмадың, Җәмил? Өстәп кенә әйтсәм буламы? Әгәр дә мин алга таба карыйм инде бу теге сәхнә форматын карыйм. Әгәр дә янында кызлар бийсә, үзең шулай костюмда булсаң, бу номер үтергәнский шәп булачак. Шәп булачак. Булды? Илгиздән һәр вакыт көтәсең аны ниндидер шундый мәгънәле сүз әйтер дип уйлыйсың. Нәрсә килеп чыга? Әле теге бүлдереп сүз ала алаймы? Юк, мин үземнең фикеремне әйтәм, Рүзәл, сиңа нәрсә, ошамыймы ни? Юк, бик Ник шакырдың син мине асабында? Син миңа әйт. Талашыгыз хәзер. Юк, теге һәр вакыт без бит инде тагын бер тапкыр искәртеп әйтәм, без бит инде теге талантны, тавышны бәялибез. Аңлыйм. Мин бит Аның җыры шундый теге нидә. Мин аңлыйм, син балалар яклы, без монда имеш икенче яклы. Без алай түгел, син безне нитмә, бәрмә, без балаларга яклы үзебездә. Ярар, Җәмил, менә ярар. Син дә алып баручы, мин дә алып баручы. Син миннән остарак, син җырлыйсың да әле. Менә ни өчен сиңа кысан булды дип әйтәләр. Бәлки ниндидер сорауларың бардыр жюрига. Нәрсә аңламыйча калгансыңдыр бәлки. Юк, мин барысын да аңладым. Сез әйткән тәкъдимнәрегезне башымда калдырырмын, тыңлармын, эшләрмен, әлбәттә. Молодец. Афәрин. Бәлки әле финалда да күрешербез. Рәхмәт сиңа, Җәмил. Минемчә, шундый җырларны менә шундый асыл җегетләр җырларга тиеш. Рәхмәт, затып калабыз, Җәмил. Тагын бер асыл кызыбыз, Әлфия Таһирова. Сәлам, минем исемем Әлфия, миңа 12 яшь. Мин Казан шәһәрендә яшим. Кичкенәдән мин сәхнәдә биергә җырларга бик яратам. Шуңа күрә Сәйлән фестивалендә катнашырга булдым. Татар җырларын җырларга яратам, чөнки алар бик моңлы. Гүзәл Уразова, Әлфия Абзалова һәм Димаш Кудайбергенов җырларын тыңлыйм. Җырлау сәләтем әти ягыннан килде дип уйлыйм. Мине әбигә шаган дип әйтәләр. Минем карт әбием фронтовик язучы Кавыл Латыйптың әнисе. Киләчәктә җырчы булырга телим. Вокалдан кала баскетбол секциясына йөрим, велосипедта да йөрергә яратам. Көчле җилдән җилкән тулганда, акчарлыклар җайдел ярында. Халкым өчен газиз ана кебек, Казаным тора күз алдымда. Барлык шәһәрләр эчендә син үрнәк, һәр вакытта яулау бик яңа үрләр. Синдә үтсен бар тормышым, мин яратам сине, Казан. Барлык шәһәрләр эчендә син үрнәк, һәр вакытта яулау бик яңа үрләр. Синдә үтсен бар тормышым, мин яратам сине, Казан. Тыныш дулкын каксын таң җилендә, тыманаша иртән кояш чыкканда. Даның китсәң гасырларга Казан, татулыгы безнең җырларда. Барлык шәһәрләр эчендә син үрнәк, һәр вакытта яулау бик яңа үрләр. Синдә үтсен бар тормышым, мин яратам сине, Казан. Барлык шәһәрләр
вакытта яулап бик яңа үрләр синдә үтсен бар тормышым мин яратам сине Казан Biz Казанда туган балалар үсә көчле канат чыгардык Чын күңелдән бергә теләр идек Бәхет, шатлык һәм шадамлык Барлык шәһәр эчендә син үләр Һәр вакытта яулап бик яңа үрләр Синдә үтсен бар тормышым Мин яратам сине Казан Барлык шәһәр эчендә син үләр Һәр вакытта яулап бик яңа үрләр Синдә үтсен бар тормышым Мин яратам сине Казан Синдә үтсен бар тормышым Мин яратам сине Казан Әлфия Таһирова, Әлфия Фәрин таң калып тыңлап тордык. Венера Ганиева кайтшы зинһар Сөембикә дип җырлый, ниһаять Сөембикә кайтты. Синең җырың да, аның стиле дә Айсылу Габдинованың иҗатына һәм остаз буларак эшчәнлегенә бик якын, шуңа күрә анардан башлыйбыз. Айсылу. Әлфия, котлыйм сезне беренчедән яхшы чыгышыгыз белән. Җырыгыз бик матур, тавышыгыз көчле, ихлас башкару булды. Менә ул җырны сез тоясыз, ул сизелеп торды. Ләкин бераз миңа тоелды, югары ноталарны бераз тамак белән җырлыйсыз кебек миңа. Бераз шуның үстендә укытучыгыз белән эшләгез әле дигән минем киңәшем бар шундый. Кайда җырларга кирәк? Тамакта. Алар үзләре белән монсы инде совсем другая история. Ярар, әгәр дә мин шундый җырлар җырлый башласам, мин сезгә шалтыратырмын. Илгиз Шәһрәзиев. Әлфия, син гүзәлсең, матурсың, елмаеп торасың. Әзрәк кенә каушадың әлбәттә, тик бу нормаль күренеш. Бер генә киңәшем бар, менә җыр синең шулай серле башлана, ә синең күзләрең йөгергәләде. Менә әгәр укытучыгыз белән әзрәк кенә эшләгез, менә синең җырың шулай эпохальный итеп башлана, син дә шулай итеп басып тор, яме, менә күзең йөгермәсен. Бер точка ал, менә шунда бер кайда бер ноктаны аласың да, шунда карап торасың. Һәм безне сихерлисең, ярамы? Менә син җыр башыннан ук селкенә башладың. Ничектер җыр башында ук син безгә биреп бетергәч, мин алга таба нәрсә булыр микән инде хәзер дип көтеп тордым. Тавышың синең матур җырлыйсың. Тик тагын бер генә сорау мин аңламадым. Синең классикага да китәсең син. Аста син эстрадны җырлыйсың. Әзрәк кенә укытучыгыз белән дә аңларга кирәк. Син кайчакта үске ноталарда эстрадны итеп тә җырладың. Миңа алай да ошады. Классикада җырладың. Классика тавышы белән дә матур җырлыйсың. Менә сиңа кирәк моны үзеңә билгеләп үтергә. Шунда сиңа үзеңә дә җиңел булачак. Рәхмәт. Афәрин. Бәлки ул үзенең осталыгын күрсәтергә булгандыр. Теге мин классика белән дә җырлый алам, булай эстрадны да җырлый алам дип әйтмәкче булгандыр. Кем белә? Шулай түгелме? Белмим дә. Ландыш. Чынлап та бәлки ул җырга классикада эстраданы да кушмакчы булгандыр. Классикада бик шәп килеп чыга. Эстрадага килгәндә эстраданы җырласа тавышы бик матур һәм генә мелизматика җитеп бетми шикелле эстраданы җырлаганда генә менә кайбер җирләрдә булай тавыш бик көчле. Бигрәк тә классикны җырлаганда сөйкемле, елмаеп тора.
Бераз гына каушадың, ну, бу куркыныч түгел. Бөтен кеше дә каушый. Анысы мөһим түгел. Абылай молодец. Мында инде аның төскә кыяфәтенә карауга ук мында мелизматика кирәк дигән. Бик матур костюмнар. Мелизматик кирәк дигән фикер яңгырый. Ярый, әйтер сүзең булса әйтеп кал. Бик зур сезгә рәхмәт. Уңышлар. Рәхмәт. Шунлап әйтсен, каушадыңмы, дулкынландыңмы? Әйе, каушадым. Яра, миңа сизелмәде. Син афәрин. Рәхмәт сиңа, рәхмәт, затып калабыз. Менә алардан шундый алкышлар булгач, минемчә син уңа лаектыр. Минемчә хәзер жюриларның бәгырьләрен эртәчәк катнашучы чыгачак. Каршылыгыз Милина Хайруллина. Сәлам. Минем исемем Милина. Миңа 8 яшь. Мин 12-нче мәктәпнең 2-нче сыйныфында укыйм. Мин музыканы яратам, җырларга да яратам. Мин 6 яшьтән җырлый башладым. Татар халык җырларын яратам. Миңа Эльмира Калимуллинаның иҗаты бик ошый. Мин татар халык җырларын яратып башкарам. Аеруча Күбәләк дигән җырны. Минем дә киләчәктә җырчы буласым килә. Җырлаудан башка мин рәсем ясарга яратам һәм фортепианода уйнарга өйрәнәм. Сәйлән фестивалендә катнашырга мин бик шат. Сандуғашым жырлап жибәрәм икән. Ул да мине сағынғанда күбәләгән түгәрәгән. Асыл кышым сандуғашым жырлап жибәрәм икән. Таластында салкан чишмә түгәрәк. Таластында салкан чишмә түгәрәк. Ушып барып кайтыр идем күбәләгән түгәрәк. Асыл кышым сандуғашым, әгәр булсам күбәләк. Ушып барып кайтыр идем күбәләгән түгәрәк. Асыл кышым сандуғашым, әгәр булсам күбәләк. Гөлдә булгашы ясы, минем күңлем сиңа тарта күбәләгән түгәрәк. Асыл кышым сандуғашым, син бит күңлем кояшы. Минем күңлем сиңа тарта күбәләгән түгәрәк. Асыл кышым сандуғашым, син бит күңлем кояшы. Асыл кышым сандуғашым, син бит күңлем кояшы. Афәрин, Милина. Без сине әлеге чыгыш ясауың белән тәбриклибез. Син безгә яхшы кәеф бирдең һәм инде Илгиз Шәһразиевның сүзләре дә искә төште. Син сәхнәдә рәхәтлек алырга тиеш дигән сүзләре минемчә сиңа туры киләдер ул. Илгиз дигәннән әйдәгез сездән башлый әле. Менә мин Милина сорыйсым килә синдән. Сиңа үзеңә ошадымы? Әйе.
Милина, менә шушы тойгыңны онытма. Мин күрдем, син сәхнәдә ихлас булдың. Син рәхәтләнеп җырладың. Син монда ниндидер апалар утыра, абыйлар утыра. Сиңа гомумән без кызык түгел идек. Син үзең рәхәтләнеп ләззәт алып җырладың, биедең, үзеңә күңел ачтың. Шулай итеп җырларга сиңа дәвам итәргә язсын, яме, Милина? Рәхмәт. Рәхмәт, ниндидер апаларга сүз бирик. Ландыш апа. Милина, син бик шәп чыгыш ясадың. Мин хәтта биеп тә утырдым. Миңа бик нык ошады. Синең менә бу тавышың белән куллана белү, ул бик зур плюс. Синең хәтта теге борчуларың да сизелмәде. Ул елмаюың, бер елмайсаң, иреп китәсең инде менә. Һәм вокалга килгәндә дә, җырга килгәндә дә әз генә теге кайбер вакытны сиңа теге калын булган нидә дә син бик теге туры җырладың. Шуңа күрә монда бәйләнеп булмый, миңа бик нык ошады. Бик сөйкемле, бик көчле җырчы дип әйтергем киләчәктә дә. Менә бу сөйкемлелек кайбер кешеләргә җитми бит. Менә теге ничектер, менә бу миңа җиткерә белдең үзеңнең җырыңны. Шуңа күрә мин бик канәгать, молодец. Рәхмәт. Рәхмәт. Минемчә, теге әйтәсез бер-бер артлы каушамадың, сизелмәде. Минемчә, Милина гомумән монда түгел. Ул каядыр болында. Күбәләкләр күп йөри. Әйтәм, әйе. Күңеле белән һәм аның күңелендә дә күбәләкләр оша кебек. Айсылу. Милина бик ихлас, бик матур кыз, чәчләре бик матур, костюмнары бик матур, үзен бик матур тота. Әлбәттә, каушау ул бар, ләкин менә хәзер мин дә анда чыгып җырласам, мин дә каушаячакмын. Шуңа күрә бу нормаль күренеш. Сиңа алга таба үсергә, вокал белән шөгыльләнергә һәм ташламаска киңәш итәм. Барысы да булып чыгачак. Рәхмәт. Амин, шулай булсын. Менә беләсезме, хәзер бит инде көз һәм көз көне шулай өйгә бер каяндыр ничектер күбәләк килеп чыга һәм инде аңа син һәр вакыт шатланасың. Милина, без дә синең җырлавыңа бик тә шатландык. Рәхмәт сиңа чын күңелдән. Рәхмәт. Һәм бик матур елмайсыз. Рәхмәт, бик зур әйдик, алкышлап узатып калыйк әле. Рәхмәт сезгә. Ашык йөзле, ихлас егет Артур Хәйруллин. Исәмсез, минем исемем Артур, миңа 11 яшь. 2 яшьтән җырлый башладым. Әнием, әтием һәм әбием белән җырлар өйрәнә идек. Безнең гаиләдә бөтен кеше җырларга ярата. Сәләтем җыелгандыр инде. Мин синтезаторда уйныйм, гитарада уйнарга өйрәнәм. Өстәл теннисы һәм йөзү белән шөгыльләнәм. Элек чыгыш ясар алдыннан борчыла идем. Хәзер инде ияләндем. Аят әл-Кәрси дугасын укыйм. Хайдар Бигичев һәм Филус Хакировның җырларын яратам. Алардан үрнәк алам. Минем Филус Кахиров кебек зур заллар җыеп, матур җырлар җырлыйсым килә. Идел яраларына нурлар сибеп, матур булып ата бездә таң. Таң шикелле якты туган илем, бәхет биргән җирем Татарстан. Каягына китеп, кайларга бармадым, сагынып кайтып идем таңнарын. Җырлар җырлый халкым бүген, туган җирем синең турында. Мин бәхетле сине
сағынып қайтым иділім таңын Артур, шын егетнең қолын қысым әлі мене. Мында да А хәрефе түшкен беделі. Король. Өзі де король кебек басып тұра. Патша кебек. Мында жігітлер болғаш. Ландыш, сізге сөз бересі келе. Артур, молодец. Сенің бірінші ширатта шуны айтасым келе. Міне сахнаға шыққанда бит инде башта тауышны біз білмейбіз, кішінің қияфәтіне қарайбыз. Шуңа күрә сенің өзіңнің стилің бар. Матур киінгенсің, шешлерің де шундай стиллі. Аны бит әлі уйлап шығарарға да керек. Ол талант, шуңа күрә сен менә күрінәсің. Видный деп әйтәләр бит, нәме? Видный җырчы. Шуңа күрә тауышка килгәндә тавышың бик көчле. Бераз гына каушадың. Шуңа күрә әз генә тавышыңда теге башлап җибәргәндә әз генә каушу теге сизелде. Ә булай тавышың шәп инде, шәп тавышка килгәндә көчле. Шуңа күрә сиңа алга таба уңышлар телисем килә. Һәм менә бу стильләреңне югалтма, бәлки тагына берәр кызыклы образлар тудырып чыгарырсың. Миңа бик ошый андый стильле малайлар, кызлар. Молодец. Бик зур рәхмәт. Гомумән, Артурны тыңлаганда минем теге күз алдына шундый бар бит инде шундый пәһлеван җырчылар анда. Вилюсманов кебек, Муслим Магомаев кебек, Хайдар Бигичев кебек шундый зур җырчылар булар киерелеп җырлый торган шул күз алдына килде. Илгизнең күз алдына нәрсәләр килде микән? Артурга әйтә алам, бу син афәрин, бу җыр авыр. Моны һәрбер җырчы да үзенең репертуарына алмый, укытучыгыз белән эшләгәнсез, дөрес. Монда шуны әйтәсем килә, әзрәк кенә инде аскы ноталарда сиңа әзрәк кенә уңайсызрак булды. Тик бу яшь белән, яшьлегең белән инде әлбәттә өскә киткәндә әлбәттә син безне бөтен жюри әгъзаларын күккә чиердең һәр вакыт өске ноталарда. Тагын шуны әйтәсем килә, минемчә синең тавышың шундый кызык. Син мондый гына стильдә җырламыйсыңдыр. Син тиз җырларда яратасыңмы менә? Бер төрле яратасыңмы җырга? Менә син үзең нәрсә җырларга яратасың? Туган җире, туган як турындагы җырларны яратам. Аңлыйм. Менә нинди стильләр теге тиз, рок, бәлки фанк анда, Джаз, бәлки джаз. поп музыкаларын яратасыңмы? Стиль нинди музыкада? Яисә син шундый җырлар гына җырлыйсыңмы? Академ җырларын яратам. Күбрәк академ. Күбрәк җырлагангадыр, бәлки ул аны белмидер дә. Бәлки. Мин сиңа тәкъдим ясар идем, үзеңне бүтән стильләрдә дә үзеңне эзләп карарга, минемчә бик кызык булыр. Алга таба әгәр дә инде үтәсең булса, мондый навыклар сиңа кирәк булачак. Үткен очракта алар телиләрме, теләмиләрме, алар төрле турларны үткәндә аларга нидер стильдә җырларны өйрәнергә кирәк булачак. Әгәр дә Артур үткән очракта, әлбәттә, һичшиксез Артур сиңа үзеңне сынап карарга кирәк булыр. Уңышлар сиңа, Артур, афәрин. Рәхмәт, Илгиз, Айсылу. Әмне мин Артурга классик юлынан тойпыларга кушмас идем, чөнки бу академический вокал, ул основа основ. Һәм син бик дөрес юл сайлагансың, синең тавышың бик дөрес яклап юнәлештә үсә. Мин үзем дә академ вокалы белән шөгыльләнгәнем, шуңа күрә мин инде сиңа теге горурланып, ләззәтләнеп тыңладым. Синең тавышың бик матур, диапазоның бар. Мин синдә берни каушауда сизмәдем. Авыр әсәр, чыннан да безнең эстрададагы бик күп җырчылар аны башкара алмас иде дип уйлыйм. Нигә миңа карап? Бик күп Юк, мин сезгә былай сөйләшәм, аралашам. Миңа бик ошады. Күзләре дә акыллы бит, шундый акыллы итеп карап тора, Артур. Миңа бик ошады. Рәхмәт. Шуннан да бик күп кешеләр башкара алмас иде мондый җырларны. Мин гомумән Артурны тыңлагач, үземнең теге кичкенә чакта вакытларымны искә төшердем. Теге иртә белән уянган чакларымны искә төшердем. Рәхмәт сиңа, Артур. Рәхмәт.
теге борчылма борчылма тирләп пешкән бөтен көчен нигә биргән Син үзең шулай җырлап кара әле чыгып. хәзер үкме Син дә тирләячәксең. мин тирләү генә түгел мин монда юп-юш булачакмын һәм ул җырлый алды мин җырлый алмаячакмын Артур рәхмәт сиңа рәхмәт затып калабыз әйдәгез затып калабыз рәхмәт сиңа Бүгенге без барлык катнашучыларны да ишеттек һәм жюриларның үзләренең фикерләре барлыкка килгәндер. Хәзер инде без аларга киңәшер өчен вакыт бирәчәкбез. Жюри әгъзаларына без аларның эше өчен рәхмәтләребезне белдерәбез һәм финалистларның исемлеген белергә дә әзер. Димәк, музыкаль көрәшне дәвам итәчәк менә бу финалистлар. Финалга үткән катнашучыларыбызны алда әле бик күп сынаулар, йокысыз төннәр, әзерлекләр көтә. Ә инде финалга уза алмаучылар бер дә борчылмасыннар, чөнки меңләгән гариза арасыннан, меңләгән катнашучы арасыннан телевизион этапка эләгү ул зур җиңү. Гадәттәгечә тапшыру ахырында без жюриларның хисләрен, тойгыларын ишетәсебез килә. Ландыш, инде сез беренче сайлау тапшыруында булдыгыз, шулай икенче ярым финалда да. Менә гомумән нинди хисләр, нинди кичерешләр? Миңа бик ошады бу тапшыру. Мин бит инде монда беренче тапкыр. Бик шәп тапшыру балалар ишендә. Балаларга бик авыр барыбер. Менә һәрбер кешегә, балаларга бик авыр сәхнәгә чыгып, бигрәк тә беренче чыккан балага бик кыендыр дип уйлыйм минемчә. Авыррактыр. Бик күп көч кирәк. Шуңа күрә афәрин бикенә әйтәсем килә. Әгәр дә инде узмаучылар булса, дулкынланмасыннар, борчылмасыннар. Менә бусы иң мөһим, чөнки бала күңеле бик нечкә күңел. Узган балаларга инде алга таба уңышлар телисем килә. Барысы да супер, барысы да молодец. Бөтен яктан да. Рәхмәт. Үзегез рәхәтлек алгансыздыр бит мен жюридә. Үзем дә бик рәхәтлек алдым. Рәхмәт. Иң мөһим сүзләр шул. Айсылу, сез нинди хисләр, кичерешләр, балалар турында нинди фикерләр, гомумән әлеге проект турында әйдәгез. Мин инде беренче сезонда да әйткән идем. Менә мин үзем дә бәләкәй чактан вокал белән шөгыльләндем һәм без үскәндә безнең мондый мөмкинлекләр юк иде. Үзеңне күрсәтер өчен, телевидениедан күренү өчен, бу инде әлбәттә балалар өчен зур бәхет. Шуңа да бүген үтмәгән балаларга да минем әйтәсем килә, монда эләгү ул инде җиңү. Монда күренү, сез үзегезнең мәктәпләрегездә йолдыз булачаксыз. Мондый проектлар булгач бик шәп, Шаян ТВ-га бик зур рәхмәт. Һәм инде менә мин дә кечкенә чакта берәр конкурсларда урын алмасам, үтмәсәм, бик нык озак борчыла идем. Ләкин шуны әйтәсем килә, эшләсәң, берәр кашан барыбер ул атачак. Эшләргә кирәк, үзеңә максат куярга кирәк һәм бер кашан да кулларны аска төшерергә түгел, гел алга һәм алга. Рәхмәт сезгә бик зур, Айсылу. Һәм инде йомгаклап, нәтиҗәләп Илгиз Шәһразиев. Мин үземнең коллегаларым белән, шибәр кызлар белән килешәм. Тагын шуны әйтәсем килә, шулай ук әйтәсем килә рәхмәт балаларга. Һәм шулай ук бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә балаларның әти-әниләренә, аларны монда алып килгәннәр, алар белән эшләгәннәр. Һәм инде
балаларның укытучыларына зур рәхмәтне әйтәсе килә, чөнки мин үзем дә балалар белән эшләгән кеше. Айсылу дагын алдарга миңа бирмәс, чөнки бала белән эшләү бик авыр. Алар әле күбе берне аңлап бетермиләр, бик алар белән эшләү бик авыр. Сез күз алдыгызга да китермәссез, ничек монда безгә авыр, шул матур мөлаим балаларны аларга нидер бәя биреп утыру, ул бик авыр инде. Тик шул авырлыкка карамастан без балаларга шундый матур бәйрәм ясыйбыз. Шаян ТВ-га әйтеп үткәнчә, шулай ук рәхмәт укытучыларга, рәхмәт әниләренә, рәхмәт барыбызга да рәхмәт. Аларга да рәхмәт. Сиңа да рәхмәт. Ой, миңа да рәхмәт әйтүче кешеләр булыр икән. Бер дә уйламаган идем, сез булырсыз дигән Илгиз. Без сезгә зур рәхмәтләребезне белдерәбез сезнең эшегез өчен. Һәм инде барсы да гадел булгандыр дип ышанып калабыз. Рәхмәт сезгә. Шын күңелдән, шын татар күңеленнән. Шәп. Ни генә дисәң дә, безнең катнашучыларның һәрберсенең иҗат юлы әле бик озын булыр дип ышанып каласы килә. Без түземсезлек белән киләсе финал этапларын көтеп калабыз. Сез дәдер дип ышанам. Сау булыгыз.